Казан сөйлей. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Эфирда Татарстан радиосы тапшылары. Хәзер без сезнең игътибарга язучы Атилла Расихның «Каһәр суккан тел» дигән әсәрен тәкъдим итәбез. Аны Рафкат Бикчәнтәй укый. Вакыйгаларны бер җипкә тизеп күрсәтү өчен сүзне Хабиб Забировтан башлыйк. Менә шушы егет ул, таныш бул тыңлаучым. Аның башында ям-яшел вилюр эшләпә, өстендә шәп трико костюм, бер кулында сап-сары йылтыр каптырмалы портфель, ә беләгендә плащ. Борын чиенке, авыз җәенке, сары кырлы күзлек аша аз да түгел, күп тә түгел, ике кара күз карап тора. Менә шул егет май чисосының иң матур көннәренең берсендә быргаланып, bir чаклы станциясында поездан төште. Аның түм-түгәрәк йөзе дә май числосының аяз көнедә иде. Менә ул вокзал бинасы артына чыкты. Менә ул үзенә бер улаучы тапты. Менә ул арбага да менеп утырды. Чал сакаллы Шәяхмәт бабай дилбәгәне кулына алып, алайса чәлдермешкә алып кайткан өчен бер кичкенлек бирәм дисең икән. Картны җавап канәгатьләндерде булса кирәк. Ул авызын уймакландырып чиңгәрә-чиңгәрә дилбегә капты һәм бераздан яшелеккә төренгән басулар, үзәнлекләр, калкулыклар аша йөгергән юл башланып китте. Тургайлар сайравы, бытбылдыклар җыры безнең юлчыларны озата бардылар. Кичкенә генә бер урман кырына чыккач, бабай тәмәке тиреп кабызды да сораша башлады. Үзең Казанлыкмы соң? Семьяң эшлеме соң? Аты хам аны. Атанаң да яшьтер әле, үзең бик яшь күренәсең. Алар да эшлиме? Да, аты эшли. Кайда эшли? Жалмыягамы дигәндә, әллә сатып алу эшендәме? Министерствода. Бик зур кеше икән. Алар тынып калдылар. Хәбирнең теләмичә җавап бирүе картканлашыла иде. Тик шулай да ул сорашуын дәвам иттерде. Үзем нинди хезмәттәсем? Мин аспирант. Аңлашыла? Бигайрәт. Аңлашылып җитүе җитми, әмма бигайрәт. Ул докторларның нәшәнлек сымаграгыдыр инде юравымча. Доктор? Да. Яклау докторскими минем мечта, хыял. Докторлыкның даның төрлесе була бит, малай. Син мал докторы түгелсеңдер? Мин бабай тел белгеч буйлап. Тел? Кеше телеме? Менә шушы телме инде? Аспирант килеп картның аркасыннан җиңелчә каккалап куйды. Бабай. Мин белгеч буйлап туган тел, аңлашла? Почти аңлашла хәзернекеш. Син мөгаен теге безнең борчаклыга килеп, халыкны изалырткан телеше буенча киләсеңдер әле. Мин белмим андый телне. Мин теге тел белән танышырга барам утырып. Шулаймыни, белмисеңме? Диде карт тирән керсенеп. Менә белсәң, син аны тикшерми калмас идең. Бәлкем әле шушы телне димиктереп халыкка ярдәм дә күрсәтер идең. Кызыклы. Бу нинди? Фольклор? Менә тарих. Тариханың былай инде, диде карт силәргә җай чыгуна бик кәефе килеп. Менә ничек кенә дип әйттем инде. Көтмәгәндә генә бер вакыт районыбызда бер чир таралды. Чирның менә шундый инде. Әдәм шул чирне йыктырса, теленә салына башлый. Эш белән сүзне айыра алмый торган булып китә. Эшне сүз белән алыштырып була икән дигән бер фикердә яши башлый. Чиберчек, утырган йомырка була, да? Алай түгел. Син безнеңчә сөйләшә белмәгәч әйтә алмыйсың.
Biz аны иләп йөрүче дибез. Шул чир менә хикмәти Хода халыкның сөйләвенә караганда, безнең районда изелеп калган бер тел аркасында була икән. Шул телнең җаны бар ди. Йөри икән ди үзе ачык авызларны изләп. Тапты исә, кирип урнаша икән ди авызга. Илләмәгәр озак тормый ди үзе. Күп булса бер тәүлек тора ди авызда. Шул арада кеше бызылып өлгерә, әмма дә инде төзәлмәслек чирләшкәгә әйләнә ди. Шулай итеп ул каһәр төшкән тел безнең районда байтак чибәр генә кешеләрне авыруга сагыштырды. Алай, шактый чибәр кешеләрне агайды. Мин бит сине тел белгеч дигән шул эш буенча киләсеңме дип уйлаган идем. Оригинал, лексикон оригинал, дип кенә мыгырданды Хабик. Bir бабай, тагы сөйлә. Шәяхмәт картны Хабик зур игътибар белән тыңлады. Ул үзенә оригинал тыелган һәрбер сүзне исендә калдырырга тырышты. Тик эчтәлек белән генә кызыксынмады. Монда автор бер чигенү ясарга тиеш. Чөнки тыңлаучы каршында Хабикны һич яманатлы итеп калдырасы килми. Эш менә булай тора. Хабикның айрым сүзләр белән кызыксынуы, эчтәлек белән мавы китә алмавы аның ана телен сүзлекләр ярдәмендә генә өйрәнгәнлегеннән килә. Билгеле аны гаепләп булмый. Ул шәһәрдә туып үскән, урта һәм югары мәктәпне дә үз телендә бетермәгән, җитмәсә, индә дә үз телендә сөйләшмәгән. Әйтеп булмый, ул уку җиңел укыды. Уку тырыш һәм зирәк кеше өчен әллә ни куркыныч нәрсә түгел бит ул. Тик уку төгәлләнгәч, эшкә авылга китү дигән нәрсә дә булмаса, бигрәк тә шәп булыр иде дә бит. Ләкин кызганычка каршы, Хабик көннәрдән бер көнне укуын дәвам итте һәм аны авылга эшкә билгеләделәр. Егет булдырганын эшләп карады, тик теләгенә ирешеп шәһәрдә кала алмады. Соңыннан сыкранып, хәрләнеп, әтисенең кыдрәтенә сыйнырга мәҗбүр булды. Һәм менә нәтиҗә. Ул ана теле фәне буенча аспирант. Танышлар түгел, ләкин аның каравы Хабик шәһәрдә калды бит. Аны һич гаепләмим мин укучым. Чөнки телче булырга әзерләнә икән, телне өйрәнсен инде. Җитмәсә үзенең бу өлкәдәге шактый зур кимчелекләрен дә белә бит ул. Хәер, бер хөрмәтле телчебез аның телен безнең киләчәгебез дип атады. Ләкин икенчесе булай диде. Брат, телең фақир. Знать, димәк, авылларга чыгып, бер җилләнеп кирергә кирәк иптәш. Һәм Хабир тиз арада стенография сәнгатен үзләштерде, менә авылга тел өйрәнергә бара. Алар шулай чәлдермешкә баруны дәвам иттерделәр. Карт чәлдермешкә аспирантның кемгә баруы белән кызыксынды һәм шуны аңлады. Хабирның чәлдермештә таныш билеше юк икән. Ул биредә чәлдермеш исемле авыл барлыгында юлда, поездда гына белгән. Карт шуларны аңлагач, "Бигайвәт, алайса мин сине туп-туры каһәр төшкән тел чире белән җәфаланган бер кешегә алып төшим әле" диде. Тел белгече булгач, син аны күрми китү ярамый. Бабай белән Хабик дөбердәтеп күперне уздылар да элдертеп кенә үргә менеп киттеләр. Менә юаш этләре, усал казлары, гайрәтле утлы яшелле әтәчләре белән җанланган Чәлдермеш авылының урамы күренде. Килеп җиттек, белгеч иптәш. Шушы капкадан кер. Мәгъфирүз сине кундырмый калмас. Хабир карт белән исәп-хисапны изеп, өстәвенә үзен алып килгәне өчен рәхмәт әйтте. Әлбәттә, аңа кемгә килеп төшсә дә барыбер иде. Карыйк, каян чыккан бу тарих диде ул елмаеп. Ул өйгә керде. Тәбәрәк кенә буйлы, олая башлаган бер хатын аны аягүрә каршылады. Хатын бераз аптырап торды, аннан бөтенләй җәйлеп, елмаеп җибәрде. Җаным иптәш, әйдә, уз. Бик исән сау гына килеп җиттеңме? Бала-чагаларың, җәмәгатең исән сау калдымы? Юлда бик интекмәдеңме? Безнең Чәлдермешкә дә бер чибәр нәчәле килеп чыгар икән. Әйдә, уз. Казанның үзеннәндер инде. Безнең тормышларны күреп чыгын дигәнсеңдер инде. Рәхмәт инде. Әйдә, рәхим ит, уз. Әллә ни нигъмәт булмаса да чәй эчермен үземгә, катык ашатырмын. Әйдә.
Habik söz aytуу için üç şiratını kıtıp iyden ortasında basıp durdu. Nihayet ol yarasa özünün birge konup çıkara dep kirgenligini anlattı. Dedi Mahfiruz eritişlerini ırjaytıp. Sırap turgan bulatan Xudayım. İyimni tarsınmazsan, jirenmesen bürük kınayındı bile rehatlenip kınattır. Benim barşı turgan balachağım yok. Bir divana kartım var, o da elle var, elle yok. Eydi, usuzuz, bik eybet bulgan mena jiberülere. Mahfiruz kulakçılıkını yerine jetkirip, Habirinin işlepesini sıpıra soğut sabah şkafına koydu. Portfelin pürge oğuk, şige ildi. Yürüp kına aspirant otururga jiyingan oturgışka minder saldı. Bazdan kaymaklı katıp dalıp kirdi. Şuluk arada isim familiyada sıraşıldı. Gayle halide işlegen orunda. Derislikka turu kitirip şunu aytırga kerek. Aspirantның kim boluğun Mahfiruz bilmedi. Ol bu halde Habikning kiyim salımından çıkıp hüküm etti. Hem aspirant ol bik xatar bir начальник bolsa kerak. Aspirantura moğayın şuluq prokuraturadır degan fikrga keldi. Endi Habik turunda şunu aytırga kerak. Ol eli yangi oyoq basgan kvartirandan bek riza bo'lib qoldi. Mana shulay bo'lmay qoldi yo'q. Chunki belgili, yoqqa chiroy ko'rsatib silasang, o't yoqmishi toshni dardirga bo'ladi. Uzun so'zning qisqasi shu, Habik qaymoqli qotiqning sovutini yaltiratqach bilay dedim. Güzel, aytchit. Men bek kayfli. Mahfiruz so'zini davom ettirganda bo'ldim. U yiroqdan uratib oldi. Boshda o'zining babasi turunda siyladi, ondan qartning babasına ko'chdi. Nihoyat atisi ham onun tuğanlarına ko'chdi. Shunday uzoq sayohatlardan so'ng hikoya bizning kunlarga ham chaldirmishga kelib yetdi. Habik bulay deb aytdi. Abitchi qiziqli leksika jin al. Belki kerak yazarga. Aytiring bormi endi? Bek qiziqli Habik ipta canım. Mana endi sen og'li kishi aytgan so'zdan bilasan. Bizning nasl chista nasl. Habik mana bizning chaldirmishga yo'lli kishi qolmadi baxrim. Barda yolg'onchi, barda sho'lik. Mana ko'rgansizmi endi? Bizning presidentligini olaylik. Shu joni yo'lg'on ostida xotinining qo'ynida yotganda mana bulay deb aytadi. Men presidentini bilmay. Bilan bor Shayx Ahmad bobayni. U president tug'an. Ana shuni bilan qaytdimi? Da, u meni istina o'tirtib keldi. Tintak divana. U tug'ani tug'ildirish? Ya. Shu qartmay kelmadi. Mana shuning turna silayman devasan. Habib iptash, jonim. Aytsang adam ishonmas endi. Bilasingmi sen, ana, u shu bizning prezidentlar tiyasida yurishindi. O'zi birinchi qoraq. Kolxoz mol yimiq kirib ina toshishindi u. Senaning sufilari qana yuruna birda qarama, onun ishi ajdaha iyasi. Bitin eshaklik shunga jilgan endi. G'o'ydigiz. Men bulam yazarga ishtalik tug'il qiziqsindira. Leksika anlaşma. Leksiyangni yaz. Menim silashuvga qarama, ishni ber. Shulay kelgan prokuratura kishilaridan yozib qolayim. Endi sen yaz. Bizning chaldirmish hallarini yozib olib ket. Alla balki foydasidan tiyer. Silagiz, dedi Habik avtomat qalamin qo'lga olib. Silim. Bunday zo'r kishi borida silamay qolirga yaramay. Mana endi bizning o'g'limizda butun problemini sho'lik. Mana shuni yozib qo'y boshda. Habik oshig'ib yozib kirishdi. Mahfiruz tilida u eshitmagan so'zlar to'lib yotaydi. Shunisini aytirga kerak. Habikning ishtalik bilan qiziqsinmog'ida foydaga ketdi. Chunki ishning bu yog'ida ixtibor etsa, chaldirmishga kelib o'zining bek qo'rqinish o'ringa ilakkanligini anglar edi. Mahfiruzning silavuncha bu ovulda qabahat, adam qoldiqlari, hukumatga ham xalqqa dushman kishilar mij qaynab turadi. Mahfiruz Habibning hech qarshilik ko'rsatmay tinglaganini anglagach, tamam qizib ketdi. U tutashdan 4 soat siladi. Habib chay ichganda Mahfiruz to'xtab turmadi. Nihoyat kutib qaytdi.
Bu yo'li siyir qaytib orqasida Mahfiruz da tanaffus yasarga majbur bo'ldi. Habib tamam og'rigan edi. Lekin Mahfiruz siyirin sovib kirgach, yangi bir darddan so'zga kirishdi. Oxirida Habib bo'ldira olmadi. O'tirgan kelish yiqiga taldi. U yiqiga ketar oldidan shulayda bir narsani o'ylab bildirdi. Shayx Ahmad boboydan og'zында qahar tushgan til qo'nib chiqqan hamma kishining da adresini olirga kerak. Bu mening uchun tabush ekan deb o'yladi. Hamma Shayx Ahmad bobo bergan ikkinchi adres. Bildingdan chiqishgan kishi yuz tuban qoplangan kirish obzor tubasida quyoshda qizilib yotaydi. U qopqa tovushuna boshini ko'tardi, ham bir mal mukalagan holda oyoq oralaridan qopqadan kiruvchiga qarab oldi. Ondan aspirantning yanga portfelini ko'rgach, u chachrab oyog'iga bosdi. Niyarada kiyindi-da, niyarada obzor tubasidan tiris kiyimlasi kirdi. Aspirant birinchi jimlaga suv yig'an arada u endi onun yanında edi. Onun üstünde ishki ko'lmak, galife chalbar, oyoqlarında bulavka bilan chalbar balog'ina birkitilgan iyiq boshlar ham sandallar. Başı yalang'och, beli bo'g'ilmagan. Salom. Kelib yetdik alaysa dedi u Habibga, biri de ul qadar bildan birilmishigina. Aspirant qiziqsinib onun yuzini tikildi. Zo'r toqir bosh, g'amsiz qoraytirgan siri ko'zlar, kemirchaksiz yumshoq burun ham shushara bushara debgina yasalgan yirtiq og'iz. Siz Gabdulhaq bo'lasiz? Так точно. Siz Qozondanmi? Отмет работник? Men aspirant. Bilam. Bizning frontda aspirantlar ko'paya. Kutulari bilan bizning ortdan kirdilar. Ansa qiziq. Men orasida boshqalarning siz bilan tanishirga. Habib Zabirov. Men keldim sizga bo'yicha o'zimning aspirant ishim. Benim turda statya, очерк, maqalar, she'r yozarga. Shundoq mı? Meni birinchining ichida leksika qiziqsindira. Bilam. Mening turda leksikalarda yozib turdilar frontda. Chunki nega deb so'roq qo'ysang, bugungi kunni ish shulay turadi. Menga frontda shaqti ishlar ishlarga to'g'ri keldi. Qiziq. Men tinglayman sizni. So'ng adam aytib, adam sanırliq tugul endi ag'ayni. To'xta, biz nega bunda eshik oldida turamiz so'ng? Ayda, uyga kirib, aybatlab siylashaylik. Ular kirdilar. Ishinde bir ota mashidan boshqa joni yesida ko'rinmaydi. Chay sharikda xotin ida yo'q deb qo'ydi Abdulhaq birchilab. Rahmat. Biz biroz ishlik yaxshiroq. Silagiz, men boshlayman yozarga. Yo'q, ag'ayni, har so'zimni yozib turganda men silay olmayman. Shaliz, brat, bu bit yelish tugul. Sen kunagangni yopib tur. Şol çaq sana biraz inventar verga bo'la. Intervyu, Yopib silashik. Men bitta birovga tugul ko'rsatam narsa siz aytdingiz. Shulaymi? Rayda alaysa. Ketgan bosh ketsin. Yoz. Mana ishni chiqtiramalay bugungisi kunni. Men фактически герой Советского Союза bo'lga tegishim. Vaholanki menga hozir oltin yulduzni balqatib berga to'g'ri kelmaydi. Buning sababini aniqlabroq tekshirsak, biz anglarmiz shuni. Bunda qaysidirki mening tinoqliq yorilib yotar. Tinoqliq. Nechik deylar ag'ayni? Tinoqliq kishini beziydilarmi? Shunayroq shumana. Men bek tinoq kishi. Mendan da tinoqroq kishi fakticheski dunyoda yo'q. Endi mana frontdagi faktga kelganda ish bo'lay bo'ldi. Kelib chiqdik malay batalyon bilan bir o'zanlikka. Qarshimizga g'irs bosib dushmanning diviziyasi keladi. Nishtardi. Tezgina taralishib, tagini bilan suv ochdik. Qiramizgina. Berib beramiz. Ro'mollar, o'lda qarab turmay.
әйбәтләп кенә чуеннан кыйылган дотларына кергән дә утырган. Пулеметтан, минометтан сиптіра гына үзімізге малай. Енді ништәргә? Юлны кисте бит. Чакырып алды мені үзінің янына комбат. Алай да булай, булай да тегеләй, эш сиңа гына тирәди. Син ди агайны ди, ничек булса да ди, бүген төнлә дошман дивизиясының генералын тотып китер инде ди. Нәрсә әйтим? Миңа инде монда ишкә күнегәсе юк. Давай, берегез bir капчык, и шуның белән минем хәзерлек төгәлләнер дидем. Тоттырдылар миңа матрас капчыгы. Шулай төнге бер булганмыдыр инде, әллә икенче 5 минутлар чамасы юк микән? Ансын аны хәтерламыйм. Чыгып киттем мин фронт линиясе аша. Барам. Әлегә әйтерлек бер нәрсә юк. Барам шулай. Күзеңә бармак белән төртсәләр күрмәссең. Шуша торгач килеп чыктым мин малай бер урманга. Беләм инде генералның шул урманда торганын. Эзләнә торгач такки дуңгызның блиндажын таптым бит малай. Автоматны кулга алдым, капчыкны култыкка кыстырдым, аяк очларына басып кирәм блиндажның иченә. Кирәм, ине күрәм. Утыра генерал кырымлы кычылактан тигенә кәмешкә шул басашам. Автоматны төзәдем дә, михри дип кычкырдым. Үзеңчә син алырга килдем дигән сүз була инде. Генералның күзләре бәрәңге булды малай. Шул палым уякларын сыпырып аягыра басты да үзе Чухри-мухри чурман хут дип бакырдана. Безнеңчә Аллам сакласын бу өнемме төшенме дигән сүз була инде. Мин автоматны нәкъ тегенең борынына китереп тирадым да, жан ачуларым белән шибри булгай хабри дип кычкырып җибәрдем малай. Безнеңчә әйткәндә инде ни күтәр кулларыңны, юкса доңгыз атып егам үзеңне. Гафу итегез диде Хабик, хикәяне шунда бүлдереп. Генерал, кайсыдан милләтләр? Милләтләрне аның шайтан сырап торганмы? Ул якта күп булды инде милләтләр. Хайран тамашачылар игәнергә туры килде безгә. Шуннан диде Хабик хикәяне тыңларга җыенып. Шуннан шул генерал миңа ялнырга тотынды. Янәсе тимә инде, мин сиңа җаның нитри шуны бирәм. Ну, мин инде үзең беләсең. Тикердем аларның барысына. Әйбәтләп кенә генералны каптыкка салдым да кайтып кирдем батальонга шулай тигәнем. Эй, егетләр! Ул чәчтәге шатлыкны бер дә әйтеп бетерә торган түгел инде. Бер дә галәмәт инде, эй. Ул командирлар йөгерешеп килеп тирә-ягымда. Ул мин әйттем, синең шикелле аспирантлар бетерелеп бiri, әйтеп бетерә торган түгел ул тамашаны. Ул Казбек папирозлары каптырып, патриотка төшерәләр, ул мин әйттем, сыйлыйлар малай, бер дә галәмәт инде. Әйтәмиш, өрмәгән җиргә утыртмалар инде. Шул теге дошман дивизиясын минем аркада плантадан китереп башладылар. Шуннан бер көнне күземә күренә дип торам. Безнең дивизия штабыннан бер генерал ухылдап килеп чыкты. Алай да булай да тегеләй инде теге сиңа хак дус бер алтын йолдыз бирсәк шул җитәрме ди. Бу мәсьәләгә синең карашың ничегрәк ди. Менә шушы фасонга торып бастым да чатнатып әйттем. Рәхмәт игътибарыгызга, иптәш генерал-майор дидем. Миңа бер нәрсә дә кирәкми, моны мин исем алышын эшләмәдем. Бу эшне мин үземнең бурычым дип санадым дидем. Бәлкем алырсың, дип теге Алла. Юк, дип әзем кенә әйттем. Бәлки уйланырсың әле ди. Һаман өметеңезме? Юк, дидем. Үскәнем шулай намүзләреп, еламсылап китеп барды. Таки алмадым. Сәбәбе нәрсәдә дип сорасаң, әлеге дә баягы тыйнаклык инде. Тыйнаклык. Әйтәм мин дөнья йөзендә миндә тыйнак кеше юк. Мактансам, менә шул сыйфатым белән мактаналам инде агайны. Ул тукталып калды. Хабик аның йөзенә карап, иптәш уйга чумды ахры дигән фикергә килде.
Qararı çok qınşıq. Tilişine tüyür şıqqan işeyim ağay. Qarayındı şunu bələnə. Bugün как раз benim tilinin bek zornağı uskılıkını. Tüyürünü aytım. Ул тағы нидер әйтмәкче иде, кинәт ишек ачылып китте. Хакның йөзенә ачу йөгерде. Ишектән әле яңа килеп кергән олы яшьтәге кара сакаллы кешегә акаеп текәлде. Нәрсә, Миргазиз абый? Тагы эшкә яша килдеңме? Бу юлы каптың инде хак малай. Эшкә чыкмый булмый. Алай актив булдым дигәч тә, саграк кылансın. Япунча елмаюыңны тиз сыртырмын. Адашкан кәҗәбәтидәй моңаеп чыгып китәргә туры килмәсен. Яхшы түгел бит иптәш. Мин сиңа бригадир булып әйтәм. Үзең минем бригада исәпләнәсең. Син менә бу импәшне күрәсеңме? Беләсеңме кемне күрерсең Казаннан килгән ул? Бар. Минем хәзергә важный эшләрем күп. Синең пустяк эшләрең турында мин председатель белән үзем сөйләшермен. Хак бригадирга аркасы белән борылды да, хәбиргә үзе күчән бер тон белән ачы елмаеп. Бүген җыелыш була. Барсаң күрерсең. Иманнарын укытам инде мин шунда бу бюрократларның. Җыелыш башланганга шактый вакыт узды инде. Хабикны каршы алырга дип идара иленнән мәтәлә кадала сыры чүпрәк костюмлы бер кеше килеп чыкты. Аның йөзе татлы елмаюдан тулы айдай балкыган, ләкин күзләрендә шулай да куркыну сизелә иде. Ул Хабикның кулына эләктереп алды да, мин менә шул тартыш колхозының рәисе Яруллин Миннулла булам. Хата китте биналап. Мин Миннуллин Ярулла. Әле менә киңәш тавыш итеп утыра идек. Эшли башлар әйләнеп киткән. Сездә утырыш. Идара үзенең төп эшен башкара. Бу бик яхшы. Рөхсәт итегез булырга өстендә утырышлар. Рөхсәт итмәгән кая? Рәхим генә итегез бүк. Алар эчкә керделәр. Тышта көннең иң матур чагы булуына карамастан, тәрәзәләр томаланган иде. Хабик тәмәкчеләр арасыннан чак айрып идарәдә байтак кеше булганлыгын белде. Аңа рәис үзенең урынын бирде. Кинәт ише тынып калды. Хабик үзенең сүз әйтергә тиешлеген аңлады. Чәчен сыпырып, тамагын бер кырды да, иптәшләр, мин бик гафу үтенәм, что бездән сезнең утырыш. Мин сезгә рекомендация буенча абруйлы кеше утырып килдем, эчен җыярга тел материалы. Бармы соң моңа синең хакың? Бармы соң тиешле документларын дип кычкырды берсе агарынып. Хабик елмаюында дәвам итеп, портфеленнән тиешле кагазьләрен чыгарып сыркыды һәм үзенең ни рәвештә тел материалы җыячагын аңлатып бирде. Бу сүзләрнең ягымлылыгын сөйләп торасы да юк инде. Бу сүзләр утырыштагыларга яз кыяшыдай рәхәтлек бирделәр. Хабик стәлгә катыры төшле дәфтәрне ачып салгач, рәис бек үз итеп бер вакыйгада сөйләп калды. Без дә әле һәр кеше сөйләгәнне язып тора идек. Менә сиңа да иптәш бек машкына килгән булыр иде ул язулар. Тик хәзер туры килми инде. Бөтен эшне ала сыер бызды диде. Безнең март аендагы правление утырышларында шулай грән сыерларның савымын арттыру турында сүз барды. Без аларны персонал тикшердек. Хәтта баштарак үзләрендә проработкага чакыртып карадык. Әйтик, бер утырышта бер сыер мәсьәләсен карыйбыз, икенче утырышта икенче сыер мәсьәләсен. Шулай март числосының ахыры бугай Шафиканың ала сыерын безгә 3 көн утырып тикшерергә туры килде. Мәсьәлә бу формада булды. Әйтик, ничек итеп шул ала сыерның сөтен арттырырга. Күп сүз булды инде. Язуда күп чыкты. Эш менә булай булып бетте. Теге ала сыер тәкияй утырышлар беткәннән соң сөтен арттырды бит. Безнең өчен бу хайран зур шатлык булды инде. Нигә дисәң, без үзебезнең эшнең нәтиҗәсен ачык күрдек. Шуннан бу уңышны аныклап беркетү өчен тагы бер утырыш ясадык. Утырыш башта шәп барды. Тик ахырда гына бузылып китте. Идара җыештыручы Зурайха мондый хәбәр салды. Әйтсәм әйтим диде, Шафиканың мүкләге кичә идарәгә кирип протоколларыгызны ашап чыкты. Сөте шуңа арткан аның диде. Чыннан да тикшеренә торгач, белдек. Теге чукынган ала сыерны Шафика дуңгыз муенына капчык асып, бар председателен ашарга сала дип правлениегә көтеп җибәргән.
ишек бикле булмаган, җитмәсә шкафы да ачык булган. Менә бит нишлисең? Безнең инде хәзер башлаучы булды. Нидән сөтен арттырган аласыер? Безнең утырышлар аркасындамы? Әллә протоколларны урлап ашагангамы? Шул историyaдан соң бер утырыш ясап киңәштек тә, эштә шуның ише чуалчык тумасын дип, протоколлар язмаска булдык. Кагаз түгел, икмәк диде Хәбиб. Билгеле, кагазның туклыклы нәрсә булу турында язма указаниялар юк-югын. Тик соңыннан бер белгеч килеп безгә телдән аңлатып бирде. Аның да туклыклыгы бар икән. Ул арыш саламын алыштыра икән. Шуңа күрә без аптырашка калдык та шул. Кызык, диде Хәбиб таркау рәвештә елмаеп. Ул кулына каләм алып, башланган эшнең дәвам ителүен сорады. Иптәшләр, кемгә сүз? Ялгатсынмы? Сүз Яруллага бирәм. Сүз башлауда чиклин иптәшләр. Без алай шәһәрдән килгән укымышлы иптәш кебек җиренә җиткереп, матур төгәл итеп, үз ана телебездә сөйләй белмибез. Тик башыңа төшкәч, башмакчы буласың дигәндәй. Иптәшләр, алда тикшереләсе мәсьәлә үзегез белгәнчә азык-төлек мәсьәләсе. Менә күрше колхозлары беләсездер, тәки җайлап җибәрделәр бит бу эшне. Тиешле органнарны күрсәтү буенча үзегез беләсез, безгә дә терлекчелекне күтәрү өчен азык базасын булдырырга кирәк. Мин сезгә бер яңалык әйтим әле. Сыер ашамаса сөт бирми икән. Халыкның теге сыерның сөте тел астында дигән сүзе әнә шуны аңлата икән. Шулай булгач, иптәшләр, безгә тиз генә азык базасы булдырырга кирәк. Сыерлар, дуңгызлар өчен иң яхшы азык ул инде кукуруз, кулчабулар. Кукуруз. Бар да басалар озакка сузылган кулчабулар. Шулай, кукуруз, кулчабулар авациягә күчә. Тик кукуруз ни өчендер шатып чыкмады бездән. Монда инде бездә гаеп юк, каргалар чүпләп битерде аны. Каргаларны битердек без кәнишне. Авылда бер каргал да калмады. Тик алар биткәндә кукуруза чүпләнеп биткән инде. Инде кирәк чыгындырган. Монда да кәнишне мактанырлык эш юк. Анысына без гаепле түгел инде, кырт баскан аны. Кәнишне кыртларны битердек без иптәшләр. Тик кырты биткәндә аның чыгындыры да биткән иде. Көнбагыш турында әйтеп тормыйм инде мин, иптәшләр. Безнең аңардан игелек күргәнебез булмады. Һәр елны үзегез беләсез, силос базлары янында тау-тау илеп чирию. Аның белгәне шул чиремәсен без гаеплеме яңа? Инде беләнгән алсак, ул да әллә ни кинәндерми. Үзегез беләсез, ел сайын аның яртысы җир астында кала, яртысы җир өстендә эши. Без аны менә квадратлап, елап утырып карадык, барыбер файдасы юк. Яртысы кала, яртысы ката. Бәрәңгедән дә юллар нәрсә юк инде ул дөньяда. Ул алып барымын, тик алып кайтмам дип әйткән дип. Аның өчен йөз кызартып тормабыз инде. Инде булыкны алсак, аны курай баскан. Көтүлекләргә килгәндә, аның өстенә тузан булатын. Менә шулай булгач, иптәшләр, безгә бүгеннән башлап, даими рәвештә утырышлар ясап, азык базасы турында сөйләшә башларга кирәк. Кемгә сүз бирик? Сүзне Әүхәдигә бирик. Әүхәди. Безнең иптәшләр, уңышларыбыз бик күп. Мәсәлән, безгә шефлар менә дигән сыер абзары салып бирделәр, аннары китереп дуңгыз абзары салып бирделәр, аннары китереп тавык араны салып бирделәр. МТ әйбәтләп кенә җиребезне сөрде, әйбәтләп кенә чәчте, урып та бирде, һәм башкалар итәк идали. Конечно, уңышлар күп безнең иптәшләр. Тик менә шул уңышлар белән бер рәттән үсү авырлыклары да бар. Хәтерлисездер, җүләр әйтмешли нәни чакларыгыз, үсү ни кадәр авыр иде. Теге үсим дип күбенгән чашыйсың, аннан тутырган тавык кебек, җүләр әйтмешли пухылдап, һава тынчытып тикерисең, үзең бөтенләй үсмисең. Бик тәендә авыр була шул чакларда. Гарлеңнән теге җүләр әйтмешли үкреп елыслары килә иде инде менә. Менә шул инде үсү авырлыгы. Менә безнең бүген тикшерә торган мәсьәлә дә шул үсү авырлыгына керә. Минем файдалы тәкъдимнәрем бар. Аны иптәшләр яхшы табып, дүрт куллап каршы алырлар дип уйлыйм. Беренче, безгә җиң сызганып, йөзүләрен тишеп, кимчелекләр белән көрәшә башларга кирәк. Икенче, бер-беребезгә ярдәм итешергә һәм тәҗрибә уртаклашырга. Өченче, эшкә камачылыкларга каршы көрәш ачарга, аларны тәнкыйтьтә килергә. Дүртенче, культураны күтәрү өстендә даими рәвештә эшләргә. Бишенче, хатын-кызлар арасында нык кына эш алып барырга. Алтынчы, яшьләр белән эшне көчәйтергә. Җиденче, картларны онытмаска. Сигезенче, җәйгә яздан ук хәзерләнергә. Тугызынчы, көзгә җәйдән ук хәзерләнергә. Унынчы, кышка көздән ук хәзерләнергә. 11нче, язга кыштан ук хәзерләнергә. Вот так. Сүзне кемгә бирәбез? Гариф Җамагатчыгамы?
Benim sözüm kısa olur yarullah. Alla nitemiz mi? Boyatığı protokollarını aşıp sütünü arttırgan sihir turunda pek matur ittirip ipteşke ziledimde başıma bir köngüllü oy geldi. Ne beydi yarullah? Alla nitemiz mi? Bu kukuruzun meşakkatli bir kubulup çıktı ahırı. Nitik bulmasa takı protokollar yazışına kirişik. Ondan sonra niterimiz sıyırının tıgı nefesesini arttırırga gerek bulsa şunu bilgilerimiz. Yaramaz Halifcan babay. Alayga gitkeç protokol bilmesin indi anı. Allah nerse değil. Kağız. Yazılmayan kağız birge gerek diyeyim. Asım bir tanem ni. Yazılmayan sıyırga zər. İhtibarlı hem zirek tınlavçım. Senin bilen ayrılışu minutlara yakınlaşa. Bu bölükte sinçin mağarasında hizmet batırını görürsün. Hayır, Şeyh Ahmet babayının aytığına karaganda kahar sokkan tilmindagi kahramanının ağzında bir tevlik ornuna 2 tevlik bulgan. Lakin ne aytsan da bana ışanıp çitin. Автор əsəri көңілі болсын үшін bu obrazını bulduralgan kadar tırışlık gösterip yazgan. İlişken mi şuna yok mu? Mınısın bilü binemiş tügül, hatta senin işte tügül. Tanışın, görəsin mi senin Bırçaqlı şəhərinin orağında tilbenip bargan zibercette yem-yeşil işlepeni? Elbette tanıysın silahını. Bu bizden eski tanışığımız Habik Zabirov. O uğuşlu seferden son yine kaydıp gider aldığından rayon üzerinde tamaşa kılıp yol edip yeri. Mana ol kılınçeri ekibetine kirdi, kızıksınıp prилавка tartmalarındağı abır-çıbırlara karattırdı. Ondan sonra o kibetten çıkıp bazar yağına taba gitti. O bazarda bir kuruşki kaydagan süt içti, kisesine kınbağış saldırdı, hem çiğ şehirde yirgen her birimizde irik rahatı geçirip, gamsiz revuşta kınbağış şirte maksatsız nisiz, ayakları kayalıp barsa şu yaka taba gitti. Ahırcıkta arıp, gostinsa kaydarga buldu. Lakin yolda bir kişini içeri atıp yıkısından uyanganday buldu. Şeyh Ahmet babay, nice yaş, nice kış. Part aspirantını eski tanış etip yılmayıp karşı aldı. Ya, iyi kaytıp barışmayıp taş. Sıraklık kıska komandirovka bitti. Taptım kıymetli til materyalları. İçinde birinciga çirat sizga zor rahmat Şeyh Ahmet babay. Bilmeyim de onda kimge rahmettir. Hayda, tegi qahar soqqan til çirine dua tapsan, o'zingga rahmat sening inakar. Bizden ilim bari tek birgina tilagindi. Şol, foydang tisini yendi balaqay. Xalq bir rahmat aytiriga shu qahar soqqan til afati bitirilsa. Mana men senga tag'i bir arz berayim avaysa. Allaqaya borib yeysi de yo'q. Mana şuşu Bırçaqlıdagina ol. Ana tegi qalay tubali ini ko'rasizmi? Mana shunda bordi, Aflatunovni ko'rsatigiz menga degan. Rahmat babayka. Aflatunov, ayi? Aflatunov. Bir necha minutdan so'ng endi bizning tirish qahramonimiz babay ko'rsatgan ilk qarshimda edi. U qalay vizitini o'qib, bu uyning shaharda shoqti ahamiyatli bir uyushma ekanligini bildi. U galstukini tuzatdi, pinjak yoqalarini sipirg'aladi, ondan portfelini silki yengil odamlar bilan tika bosqich bo'ylab istakamlab ketdi. Aflatunovning kabinetini izlab tobu og'ir bo'lmaganlar. Oldi bo'lmada o'tirishi sekretar qizda anga bir nida tutqarlik ko'rsatmadi. Albatta Habikka so'z boshlash uchun nindida bo'lsa bir siltov kerak edi. U bulay o'yladi. Aflatunov shahardagi zo'r kishilarning birisi ekan, ayda meni stansiyaga uzatirga transport bersin, so'zni shundan boshlarga kerak dedi, ham eshikni shaqildatdi. Ama kimdir ruxsat deb aytganday bo'ldi. U eshikni ochib ishga kirdi. To'rdagi zo'r yozuv stoli ortida tiksi yuzli kishi qog'ozlarga ko'milib o'tirar edi. Net stoldagi 2 telefon apparatining birisi shiltirab ketdi. Aflatunov Habika hech e'tibor etmasdan oshiq nishog'ini telefon trubkasina urildi. Ya, tanlayın. No, sen meni yana bu. Narsa bo'ldi tag'i. Qisilasım şunda понимаешь.
Мен қазан деп тұрам. Нәрсе тағы? Тағы бала ұсығасың ма? Неужели инде бұлышны да мен халитіға тиеш, Нешік үй алмайсың сені, нешік? Егітлер, бітірлер, қиылып түшкен бізген. Неужели сенде бірді оперативіміз жоқ? Неужели сенің ауызыңа әр уақыт чайнап салыға керегінде? Тыңла. Хатырың тауықны қыдай болса yazып алырға можеш. Отчет мұсыны керек екен әр ішчіге бір есепші қой. Агитация пропаганданы тиішлі юғарлығына көтер. Керек екен әр ішчіге 2 агитатор қой. Бітті, тыңлай алмайым. Телефоннан қазанны сағалап отырам. Әне, шалтырай. Әфлатонов бір трубканы ташлап, екіншісін алғанда, оның көздері кенет Хабикке түсті. Ол аңа ишара ясап, диванға отыра құшты. Тағлим, наконец қазан ақыны. Қазанмы? Түгел? Инде манысы безобразие. Кәм соң? Кәм? Ахматов. Давай, бір елап көсәресін келді ме, давай, ай, өкіріп елайсың ма қазір, ай, тірсәкіні тішлер едіңді болмай, Сен нәрсі, Юрий кімге де болса ашы өйтіп ішлерің болышыны, әлі бары бір қызық болсын деп, мүгіз көрсеттің ме, Нешек? Бит мен сені лично өзім инструкцияладым. Мен бетен айттым, тіләсән нәрсәшті тек положениялығына выправлять еттігім. Өзіміз поддержать етеріміз, абидіға бермәбіз дедім. Айттым мұш олай деп? Айттым. Сен нешладың? Перегеп? Сен өзің перегеп? Мұнда ешті перегептен қорқыға ярамай, подлецларға қарсы беспощадный болуға керек. Сен понимаешь, изрәп түштің. Акланма, пожалуйста, полный либерализм. Жиын суккин сыннар мен якшат етіп жатасың. Нешек? Сағырақ қылан. Ішіңнің нәтижесіне қарап хакім етәріміз. Ішіңні бүтінләй развалит еттің бетінде. Міне бұлай. Башы 2 болмаса, менің исімге обстоятельный аңлатма yazып бер. Ғайыпны безусловно өзістіңе ал. Өзіңнің мұннан соң анды жинаятқа бармайачағыны негізләп уағда бер. Өзіңні танқид етіп мәтбуғатқа шық. Әр жылышта шығып сейлі. Аңладың ма? Артық мені өзіңнің крокодил көз яшларың білән жылатма. Болды ма? Бітті. Артық бір сөзді керекмей. Менің қазанны сағалап отырасың бар. Нихаят Әфлатунов телефон азапларынан құтылып, көзләрін Хабикке тікеді. Сөзі миңамы? Хабик документларын көрсетті, һәм бұлай аңлатты. Өтінішім тұр, менің зор. Станцияға жету үшін барып миңа керек транспорт. Сіз бүгінгі поезд білән кетмекші боласыз ма? Да. Ай, барып шығар мекен. Чөнки үлгермәссіз дейм. Ол транспортна тиешінше оформить етмейше гына беріп болды бет. Не айтсаңыз да станцияға қадар 4 километр yol. Ол орнынан тұрып, тирән уйға чумған хәлдә әрлі-берлі ерінірге тұтынды. Нихаят оның башын яқты уйлар балқытты. Экономия факторында исәпкә алып, мәсьәләне былай хәл итәргә кирәк. Әгәр хәтерегез начар булса, язарга можете. Безнең күчер Гыймади абзыйдан бүгенге эшләрнең барышы турында белешмә алырга. Гыймади абзыйга станцияга барып кайту өчен тиешле зарплатаның күләме турында бухгалтериядан белешмә алырга. Шундый ук белешмәне шоферга та эчендә хәзерләтергә. Atqa kerakli azığın bəyəsi turunda bilişmə xəzirlətirgə. Avtomobilға tutulacaq ligrayinның bəyəsi turunda bilişmə alırğa. İki tür transportның qaysı bu uçraqda faydalaraq buluğun көрсәткән ekonomik расчетlarının bilişməsini tirkəb mina zayavleniyə verirgə.
O'zingizga inisiativa ko'rsatib, aktiv formada masalaning hal qilinuvini tezlatib bergan. Va mana shulay do'stlarim, kirishingiz men har vaqt sizning kibrlarni поддержать qilganimdan. Habib o'tirgan o'rnidan turdi, rahmat dedi, ham Aflatonov yandan chiqu bilan to'g'ri tappi stansiyaga ketdi. Ekonomik yoqdan bunisidan da foydalisi yo'q edi. U shulay ketdi, biz qoldik tinglovchi. Til voqeasi degandan balki siz ishonmay turgansizdir u voqeaga. Masalan, Habib anga ishona olmadi. Ularni uydirma, xalq chiqargan anekdot deb qaradi. Lekin u ishonmasin, biz qaybir chiqanoqlarga tayanib, shuni aytamiz. Shayxmat qorib, bunga ishonaydi bo'lsa kerak. Har holda uning bu chirni tuzatib bo'ladigan bir narsa deb qaravi aniq isbot etildi. Endi bu voqeaga avtorning munosabati bilan qiziqsangiz, shuni aytib bo'lar, avtor ishonadi. Chunki voqea naq shu hikoyada yozilgancha bo'ldi. U qahar tushgan til hamon o'zining qabahatishini davom etadi. Tinglovchim, shunga ko'ra bizga butun kuchni yigib, sening bilan shuni qo'lga tushirga kerak. Butun kuchni yigib, shuni yo'q etarga kerak. Tinglovchim, agar sen beshikda imizlik muqildatib yotuvchi sobi bola ekansan, sening naniting qahar tushgan tilni bitirik degan so'zlardan ochilsin. Agar sen yosh kishi ekan, sen yolqinli ham dardli yoshligingni qizg'onmaysa, shu til bilan kurashga irg'il. Agar sen yashin yashagan, oshin oshagan iliq kishi ekansan, sen barliq tajribangni, yillar bo'yina chorlagan aqlingni shu olbostini yo'q etishga yo'nalt. Agar endi sen tinglovchim Çiratını uzdirib qolgan kunlaringni sanab yotuvchi ekansan, tug'anlaringga vasiyat etib ayt. Jon ochulari bilan kurashsinlar shu qahar suqqan til bilan. Siz yozuvchi Atilla Rasihning Qahar suqqan til degan asarini tingladingiz. Ana Rafqat Bekshantiy boshqardi. Adabiy topshiruvimiz shu bilan tamam.